Тормыш, язмыш, тәкъдир дибез, гомер юлын узганда. Күрми калабыз кай вакыт, язмыш кулын сузганда. Күп вакытта бер Аллабыз үзе бирә ал диеп, бәхетең үз кулларында, күңелеңгә сал диеп. Күрмибез шул, белмибез дә, күңелебез сизмәгәч, маңай күзе күз була алмый, күңел күзен күрмәгәч. Бәхет аяк асларында, була кайчак күрмибез, исләренә баса-баса, таптап исеп йөрибез. Әйтәсе килгән сүзем шул, барысын күрә белегез, бәхетне эзләп табыгыз, матур гомер күрегез. Автор Гөлнур Галимова.